Тегәләргә әйтсәк, 9988 литр бүгенге көнгә. Шуның 9968 литр дәүләткә сатабыз. Бу безнең 98% тәшкил итә. Бер сыерга 16 ярым дисәк була инде. 16-да 4 бугай тегәләрәге сөт савабыз. Ашату инде безнең ни, однотипный, җәен дә кышын да монокорм. Эшлибез без хозяин дигән кормосмеситель белән. Менә монда өстәлдә күрәсез безнең ингредиентлар. Шушыларны салып эшлибез инде. Монда безнең нәрсә инде ни? Салам, сал, әй, әй, була. Беренче смесительныйга тутырабыз инде без. Грубый теге озаграк вакланасы кормаларны, печән, салам, аның өстенә сено. Андан соң салабыз. Менә бу фуражны, ниләрне, фуражларны, мелкодисперсный әйберләрне инде. Безнең менә добавкаларны карагыз, безнең фураж салына. Юной дробина, сухой барда дибез инде. Жом салына, подсолнечный жмых салына. Яңадан тоз, мел, сода салына инде. Яңадан иң азактан салына безнең силос. Бер сыерга 46 килограмм, 48 килограмм азык туры килә. Бу, ялгышмасам, 21 кормовой единица безнең разлый сыерларына. Разлый сыерларына 4 кило ярымнан салабыз фуражны, дойныйларга 3 килодан инде. Потому что торалар сыерлар, монда менә безнең родильный бокслар бар инде, шунда бозаулатабыз. Бозау тугачтын да инәсе әзрәк ялый да, анда безнең сушильный шкаф бар, бозауны шунда куябыз, киптерәбез без аны. Потому что ул җүесен итеп бетерә алмый. Анда 4-6 килога хәтле жидкость кала бозау тәнендә. Бу менә суык көндә дә тем более кыш көне калтырап ятмасын өчен куябыз сушилкага. Анда кибә 6 сәгатькә хәтле кибә. Шуннан дары тотарга кирәк түгел, потому что уже андан да озак торган бозау яңадан без аны салкынга чыгара алмыйбыз. Уже терморегуляциясе бозыла. Шул 6 сәгать, 4-6 сәгать эчендә кибә дә и нигә инде. Пока менә суыкларда эшкә Угызны җебеткәннән соң фактически шул 40-41 градус булмыйча нине угызны салганыбыз юк. Ну, без күп файдасын күрдек. Безнең теге күз тимәсен, конечно, падежлар да кимеде, кимеде дип юк дисәң дә була инде. Нык файдасын күрдек. И яңадан инде без Габбас абый белән Драксин белән безгә, конечно, аны кулланмаска да кушалар инде. Бозау туу белән иң беренче кендеген обрабатывать итә бабай и шул драксинны кадый. Аннан инде угыз салабыз. Угызны шул 10% гәүдәсеннән 10 процентын салабыз инде. Бу төрле бозау төрлечә туа, конечно, весына карап салабыз. Ну, минем әйтер сүзем шул, бу Флоридада менә алдарга нитмәс, һәрбер туган бозауга бөтенесенә подряд салып бара. Температурасы. Әйе, температурасы. Без инде гел шул температурадан гына торган икән дигән нигә выводка килдек. Главный угызының температурасы күренә.